Стәрлебаш районы үҙәгендә яшәүсе Лилия Мөхәррәмованың 5 гыйнварда тормышының матур байрамы 50 яшьлек юбилейы. Өс Әсән авылының райондың зыялылары, тырыш кешеләр, мәктәп директоры Рәфкәт Гәрәй улы һәм немец теле укытучысы Мәрьям Хәмид кызы Зариповтар гаиләһендә туган Лилия кызлары фармацевт һөнәренә ия булып бүген дә шунда эшләй. Тормыш иптәше Фәнүз менән акыллы һәм бердәм 2 баланы, Гүзәлия менән Илнурды матур тормыш юлына сыгару өчендә һәммәһендә эшләй улар. Гүзәлия Өфө дәүләт авиация техник университетын тамамлап, Башкир энерго предприятиеһендә эшләй. Тормыш иптәше Баймак егете Айнур Якупов менән матур гаилә корып, кызлары Камиләне тәрбияләйдәр. Фәнүз менән Лилияның улдары Илнур Өфө нефть университетының Стәрлетамак филиалында укый. Тырыш атай, хәстәрлекле әсәйгә балалар да лайыклы эштәре, ихтирамдары менән яуап бирә. Кадерлебез, яратып, иркәләп кенә үстергәнең өчен 1000 рәхмәтлебез дип яза кызлары Гүзәлия. Яңа өйгә күсенеп, әтәйбез менән бәхетле һәм удайлы гомер итегез. Күҙен ир-егеттәрсә кыска тотһа ла, улдары Илнур да ихлас теләктәрен еткерә. Кадерлем, алтыным, әнием минең, йылмаю көлү менән генә бәхетле итеп яшәгез атайым менән ди ул. Күңелендә олы мөхәббәт йөрөтеп, яратып өйләнгән катынына ире Фәнүз гаиләле именлек, муллык өчен һәр яклап ярдәм итә. Иң кадерле кешебезнең эшендәге тырышлыгы ла игътибарһыз калмай. Лилия Республика Һаулык һаклау министрлыгы район хакимиятенең рәхмәт хаттарына лайык булып бүләктәр алып тора дигән юлдар өстәгән Фәнүз Хөбетдин улы. Стәрлебаш районы үҙәгендә яшәгән 50 яшьлек юбиляр Лилия Рәфкәт кызы Мөхәррәмова. Якындарыгызның, тугандарыгызның һәм дусларыгызның ишетәсәк матур теләктәр, ихлас һүҙҙәр тормышыгызды тагы ла ямьләндереп ебәрһен. Артабанда шулай тәүәл гаилә менән бәхет, шатлыкта, муллыкта һәм мөхәббәттә яшәгез әле. Кадерле кешеләрегездән йыр бүләк. Da qanat üskəş, qanatlарға qüvvət düşkəş, qaldıra bit tuğan ıyasın. Əkkəyən üçün bala, hər şaq sağı bulub qala, yazmışığız bürük sınmasın. Əkkəyən üçün bala, hər şaq sağı bulub qala, yazmışığız bürük sınmasın. Əkkəyən uyu bala, balanı şiksiz dala, Fatihаны alıb gidəgiz. İmanlı ötsen gününüz, yaxtılıq sipsin yüzünüz, namus bilən ömür itəgiz. İmanlı ötsen gününüz, yaxtılıq sipsin yüzünüz, namus bilən ömür itəgiz. Şakıralar, king ufuklar, jimirdə şübəydə yutlar, güdəsizini barır yolağız. Qırşılı sada bizning күңел, yanda tuttu mümkün түгел, iki bəxtli günə